татар милләтне үстерү, татар телене бетермәскә, безнең мәдәниятләр, безнең бар шигырьләр язарга кирәк. Безнең гәҗит менә Рәмзия Дусна молодец, бар безнең гәҗитне укыйлар. Ничек әйтсәң дә, безнең татар милләтне бетермәскә менә бу чаралар без уздырабыз. Менә Мәскәү татар штабы, алар әфәрин. Алар уздыралар атна сайын, көн сайын чаралар. Менә татарларның бердәм итергә алар тырышалар. Аларның менә любой область буенча балалар дибәтәләреме, социаль фикерләреме, медицинамы. Алар хәзрәтләрне җыялар. Рәхмәт аларга. Шунда менә без укытырабыз бит инде. Алар безнең электронный почтага үзләреннән нинди чаралар уздыралар, һәр көнне һәрвакытна гел фотографиялар җибәреп торалар. Күп молодцы. Бу китап үз җирендә тәлем бик матур китап, бик кирәк китап. Монда безнең якташларда язганнар, бу китапта шагыйрьләр, язучылар, галимнәр үзләренең фикерләрен монда кыскача язганнар. Аларны укыйсың да, тагын да уйлыйсың да, үзенә тагын да алга безнең татар телене апарырга, тырышырга, біз насип булырга язсын дип үзебез турында башта тотабыз. Ассимиляция әйме. Әле ул безгә икеләтә глобализация. Җир шарында глобализация. Бер елда җир шарында 8 тел юкка чыга. Россиядә бер ел эчендә 2 тел юкка чыга. Димәк, никадәр зур йотылу. Кичкенә балыкларны зур акулалар йоткан кебек йотылу. Шулай йотылмас өчен без кулыбыздан килгәннең барысын да эшләргә тиеш. Һәм менә шу гыйлемлелек, дин һәм милли рух. Милли рухны җитәкләп баручылар безнең татар зыялылары булырга тиеш. Менә монда утырган барыгызны да шу татар зыялысы исемлеген барыбызны да шул татар зыялысы исемлегенә кертергән. Гаиләдән бөтен башлап, татар телен саклап, аның иҗади уңышлары җитәкчеләрдән итеп, шуның өчен форсаттан файдаланышын әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт безнең җитәкчеләргә, Рәмзия Дус кызы Габбасова, Татар Җәмгыяте президенты Илсур Гафияллы мине булды. Алар булмаса, шундый кешеләр, чөнки бөтен дөньяга акчага әйләндерелә. Бу иҗади иҗтимагый оешмалар. Алар җанын тан белеп эшләйләр. Менә күптән без югалтдык. Бик менә Удмуртия татар иҗтимагый оештыручының беренче кешеләреннән Шәһәрдин Сабиров. Ул безгә бик кайгы булды, бик зур югалтты безнең өчен. Шуның өчен менә бу китап бик кирәк. Лидия, бик зур рәхмәт. Чын күңелдән әйтәм. Менә бу китаплар бик кирәк. Чөнки бүгенге көндә Удмуртия татар иҗади оешмалар Россия күләмендә иң көчле дип санала. Хәтта чит илдән килеп делегатлар танышалар безнең эш турында. Бу җитәкчеләрдән, һәм текстдан тора. Шуның өчен безгә яшь буынга менә нидә кирәк, тапшырырга кирәк. Чөнки менә күптән түгел очрадым мин имамның җитәкчесеннән. Сораган эшләр бара бик яхшы булды. То есть яшьләрне без үндәргә кирәк. Укытырга безнең bütün diyeceğim байлыкны аларга тапшырып, алар шуны үстәсеннәр. Сезгә бик рәхмәт. Бу китапны беренче күрүем, бу китап чыгачагы турында да мин мәгълүматлар юк иде, ләкин китапны күргәч мактамыйчы булмый. Исем аклым китте дип әйтергә кирәк. Иң беренче бу китапның содержаниесеннән, эчтәлегеннән башладым. Моның эчтәлеге бик тә акыллы. Монда бер генә тик мондый кишәләрдә газетта мактау газетта кергән. Мондый кишәләрдә тәнкыйть сүзләре әйтелми газетта. Бу бәлки шулай кирәктер дә. Ләкин менә бу китапка бер-ике мәкалә кирәк иде иң башта дәүләт сәясәте турында.
дәүләт сәясәте милләтне саклауга дәүләт сәясәте ничек тәэсир итә, ничек ярдәм итә. Кызганычка каршы үзегез күреп торасыз. Берничә ел элек Татарстанның элекке мәгариф министры мәктәпләрдә татар телен хәтта рус балаларына да мәҗбүри керткән вакытта аны төрмәгә ябар дәрәҗәгә җиттеләр. Хәтта бу Мәскәүгә килеп барып җитте мондый скандал. Шуннан соң татарга Мәскәүнең кызганычка каршы сәясәте бик тә уңай түгел дип әйтер идем мин. Менә бу мин инде бу турыда язып чыктым. Юнарышта үземнең фикеремне. Дәүләт сәясәте татарга каршы. Дәүләт сәясәтенең татарга каршы икәнлеген иң беренче без күреп торабыз. Көчләп насильственно урысча әйткәндә татар теле дәресләренең кыскартылуы. Бу дәүләт сәясәте. Әгәр дә шуңа күрә билгеле язучылар татар телен сакларга тиешләр, сәнгать кешеләре татар телен сакларга тиешләр. Ләкин моның белән генә без татар телен үтерүдән туктатып тора алмыйбыз. Моның өчен иң беренче чиратта дәүләт сәясәте кирәк. Дәүләт сәясәтен иң беренче безнең Татарстан җитәкчеләре генә түгел, татарлар күпләп яши торган бөтен төбәкләрнең җитәкчеләре берлектә Кремльгә дәүләт сәясәтенә тәэсир итәрлек позиция уйлап чыгарырга тиешләр. Безнең иң инде бит алган җиребез ул сәнгать. Телебез югала, матур җырлар югала, зонтиләр югала, моңлы җырлар югала. Шул турыда инде яздым идем. Хәзер шундый китте мода. Эшкенә ноталар, 5 сүз язсалар да, сикерәләр дә җырлыйлар дигән кебек. Тарихта югала, моңда югала. Менә шул безнең башлаган сават аларны яздым. Үзегез беләсез инде. Аннан соң безнең гомумән безнең ижалда сәләтле кешеләр күп. Җырчылар да күп, яңгырлар да уйнаучылар да күп. Әмма ләкин менә безнең спектакльне алып әйтәм. Менә шунда шөгыльләнер өчен безгә атнага 1 сәгать вакыт кирәк. Бер кеше белән шөгыльләнер өчен дә 1 сәгать кенә җитми. Әгәр дә аны баштан ук эшли башлыйсың икән, ул сәгать ярым минимум кирәк. Инде килеп программа эшләр өчен минем күбрәк идә җыелабыз без. Аннан калган вакытны инде кысылып концерт алдыннан 1-2 сәгать эләгә ул безгә программа дигәндә. Менә мондый состояниеда дип әйтүемчә сәнгатьне үстерү бик авыр. Шулай булса да минем язасым килде Раиф әфәнде Балабетдиновның. Беләсез, конкурс булды, язучылар, авторлар, язучылар композитор конкурсы булды. Анда барса катнаштылар. Шунда безнең Ибраһим абый белән Раифның инде ул композитор ясылар Хәтер исән дигән җыр. Шул Хәтер исән дигән җыр ул Казан халкын инде сиркетте дияргә була. Хәтта жюри әгъзалары аягысты басып, халыкка карап, алар кул чабып, бу шул кадәр көчле әсәр, бу җыргына түгел, бу реквием диләр. Менә шул җырны безнең инде реквием дигәндә ел сайын бер 15 ел Хәтер көнендә 15 октябрьдә булар радиосы һәрвакыт аны безгә ишеттереп торды. Димәк, безгә талантлы кешеләрдә күп, сәләтле кешеләрдә күп, безгә бер ярдәм кирәк иде. Безнең татарның абруен күтәрә. Абруен күтәрә, монда безнең татар теле, татарлар турында язылган. Аннан соң монда бик танылган язучылар язганнар, журналистлар, укытучылар язганнар. Басы да яхшы. Беләсез, мин нәрсә турында уйладым. Без менә татар китабы язып, үзебезнең татар, конечно, татар телен белгән кеше моны укый. Әйтәчәк, конечно, нинди матур китап чыгарганнар дип әйтәчәк бит.
Шул ук менә татар телен белмәгән шул ук татарлар, шул ук урыс халкы. Ул менә бу китапны укый алмый. Ул укый да алмый, аңлый да алмый үзебезнең татарның ничек үзенең милләтен яратканын. Аның ничек үзенең милләте белән горурланганын. Ул аны күрми, ул аны ишетми, ул аны ничек әйтергә менә бу китапны укый алмый ул. Мин шуның өчен менә мин Казанның Мәскәүнең татар оешмасын бик еш интернетта карыйм, еш күрәм, чөнки алар шуннан да бик активлар. Мин аларның нәрсә үткәргәннәрен, менә аларның теге фоторәсемнәрен бөтенсен карап торам. Рәхмәт аларга. Менә минем үземнең киңәшем шундый. Менә шушы китапны күпмедер менә татарча чыгарганнар икән әйбит. Аны рус телендә дә чыгарырга я. И башка телдә дә чыгарырга я. Ни өчен дисәгез, башка милләттә күрсен иде, башка милләттә шатлансын иде. Менә безнең татарның үзен ничек яратканын, үзе белән горурланганын, үзенең нинди укымышлы кешеләре барлыгын, үзенең менә шундый зур кешеләр менә үз милләте белән горурланып шундый китапларга чыкканнарын. Минемчә, менә сез ничек уйлыйсыз? Шуның өчен менә минем шундый рәхмәт, китап матур. Чыксын ул, гел шулай чыксын, татарга горурлансын. Но без ничек әйтергә, безнең горурлыгыбызны башка милләтләр күрсен. Мин беренче класска барганда, октябрьдә миңа 8 яшь булды. Мин бер сүздә татарча, урысча белмидем. Мин Кировка сөйләдем. Менә бу көндә бу балага әйтерләр, заберите его домой и научите говорить по-русски. Мин үзем монда ялда уже балалар була башлагач, малайны балалар бакчасына апардым. Ой, икенче көнне әтимен бармыйм, и воспитатель әйтә, ул уже по-русски не понимает. Мәктәптә укыганда оқытучы әйтә, заберите его в коррекционный класс его надо. Ярый Асадуллин Фарид Гильмулович, ул ярдәм итте. Менә ничек ул общество, нәрсез аны итмисегез. Шуннан диде, син бик әйбәт сөйләдең, менә безнең татар милләтен сакларга кирәк, мәдәният, ишарда язарга, җырларга да, биргә дә. Безнең җиребезне беренче булсын. Әфәнд файда. Менә Удмуртияда юк. Профессор, доктор, кемнәр уже 40-ка якын кандидат әзерләде мин. Штаб лауреат государственной премии. И хәзер мине итәләр. Куарга. Почему? Потому что үтәнеше күтәрә алмый. Алар күбрәк мин бер үзем. Менә ничек общество. Когда меня заслуженный деятель выдвигает к Канаре, я чиновник говорит, вы кто по национальности татарин? А где живете? Жена у вас кто? Татарка. Ну, была бы еврейка, тогда другой бы разговор. Общество нельзя. Меня Абдулла Тукай, не стоит и так сказать, меня философ это. Общество это вот ячейка, трубная. Длиной шаг. Чтобы туда попасть и сильно признали, биг куб кашкиря. Если сим чином башен кутарede, все всегда убирает. Если сильно аякларны баска төште, сине тоже убирает. Менә линия безнең нидәргә кирәк? 21-нче гасыр, 21-нче гасыр. Кем безнең менә алимнәр? Алим кеше кем булдырган, менә аны әйтергә була. Ул татар булдырган менә. Поэтому когда баланы безнең бит бөтен бакча балалар бакчасында да татар группасы юк. Если мин торам металлургта мин монда кайда бар? Мәктәп шулай. Менә шуңар кем белән әйтә, шу мощный действие надо выживать и надо выкарабкиваться. Поэтому вот это шул проблема безнең бар. Что никем бара менә яңа аспирантурага керәләр. Нигә кирәк? Уже где-то поддерживать аларны. Какие-то конкурсы проводить. Безнең академияда 65-нче елларда уртасында аспирантураны яптылар, урыслар. Ректор, проектор, яптылар 25 елга. Менә мин уже укыдым жердә. Без шунда якладык, кандидатский, докторский. Онда кайтып уже 93-нче елны без аны восстановили. И хәзер менә
Енді көбірек кісілер тек менің бетке қырқылап кандидат наука әзірлеген, аның жартысынан артығырақ оқушылар, татарлар бар. Біз аны көрсетуге керек, что біз татарлар удмурттар үшін шығады. И когда меня келіп айтады, удмуртларны кемсітеді деп, мен гүл айтты, міне мен кандидат әзірледім, а сен не хат әзірледі. Жоқ.